Ашык-пышык киініп, шықтым үйден зор юлға. Анда машиналар, оңда һәм дә солда. Қаушы-қаушы йөгердем, қысып янған яшелгә, светофорда кызыл төс. Мен карыйм кешегә, бик озаклап бер машина пипелдәп басып торды. Эй кычкырды, күзләрем яшькә тулды. Күздән яшьләр тамызып, сулкылдап ятам икән. Борчылы төшләр күреп, уянып киттем иртән. Эй, төш кенә булган бит бу, котым чыкты куркудан. Кухняда назлы тавыш. Тор, Мәдинә, йокыдан. Сикереп тордым да бик тиз, каләм алдым кулыма. Машина йөртүче абый бәлки очрар юлыма. Ачуланма син миңа дип башлап киттем хатымны. Светофорның яшел төсенә, зебрага гына йөреп, уңга-сулга каранып, караңгыда йөрмичә, юл йөри кагыйдәсен җентекләп өйрәнмичә, чыкмам мин башка юлга. Менә күрерсез, мин дә тиздән үсеп җитәрмен. Юл билгеләрен белеп, машинада үтәрмен.